Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Күп балалы гаиләләр салым ташламасына ия. 1 январьдан пособиеләрдә нәрсә үзгәрәчәк? Бу һәм башка хәбәрләрне тапшыруыбызның беренче өлешендә карагыз. 14 ноябрьдә иртәнге сагат 9лар тирәсендә Түбән Мактама Актүбә автоюлында автомобиль куветка төшкән. 30 яшьлек Suzuki автомобилен йөртүче Ознакай шәһәре ягыннан Әлмәт шәһәренә юнәлештә бара. Башлангыч мәгълүматлар буенча авария автолединың хәрәкәт өчен куркынычсыз тизлек сайламау аркасында килеп чыккан. Нәтиҗәдә машина йөртүчене Татнефть медсанчастьның кабул итү бүлмәсенә илтәләр. Аңа амбулатор дәвалану билгеләнгән. Татарстан Республикасы буенча Россия Федерациясе гражданнар оборонасы эшләре гадәттән тыш хәлләр һәм табигый бәла-казалар нәтиҗәләрен бетерү министрлыгының баш идарәсе начальнигы Рафис Хабибуллин Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутатларына үз туганнарының һәм якыннарының, шулай ук туган авылларының һәм авылларының өйләрендә янгын хәбәрчеләре кую инициативасын хупларга тәкъдим итте. Я в своей деревне полностью установил, где у меня отец родился. Biz янгын хәбәрчеләрен гаилә исәбенә алдык һәм кичә әтиемнең, әниемнең һәм гаиләбезнең башка әгъзаларына туган авылларында Апас районында аларны һәркемгә урнаштырдык. Сезне дә безнең акциягә кушылырга чакырабыз. Полностью закрыли. Не бабушку, а полностью деревню. Поэтому я прошу наш почин поддержать. И почин нашего министерства. Инициатива шунда ук депутатлардан җавап тапты. Татарстан Республикасы Дәүләт Советының Законлык һәм хокук тәртибе комитеты рәисе Шакир Яхудин шулай ук карар проектына гражданнарның торак йортларында һәм фатирларында автоном янгын хәбәрнамәләрен урнаштыру мәсьәләләрен кертергә, шулай ук әлеге эшкә министрлык һәм ведомстволарны җәлеп итәргә тәкъдим итте. Ә чиратта эшлекле хәбәрләр. Аның белән сезне Алсу Нуриева таныштырыр. Федераль салым хезмәтенең Татарстан Республикасы буенча идарәсе башлыгы Марат Сафиуллин күп балалы гаиләләр өчен милек салымын исәпләү тәртибен аңлатты. 3 һәм аннан күбрәк балалы гаиләләр җир һәм күчемсез милек салымы буенча льготаларга ия. Һәр ата-анага һәр бала исәбенә фатир яисә бүлмә мәйданының 5 квадрат метры һәм торак йортының 7 квадрат метр күләмендә салым чигерелә. Җир салымы буенча һәр ата-анага 6 соты җиргә салым чигерелә. Мисал өчен 90 квадрат метрлы йортка салым суммасы исәпләгәндә йортның 50 квадрат метры стандарт рәвештә чигерелә. Бу чигерү һәр йортка кагыла. 90ннан 50-не алабыз да 40 кала. Аны 2 кешегә бүлгәч, һәрберсенә 20 квадрат метр килеп чыга. Ата кешегә дә, ана кешегә дә һәр бала исәбеннән яңадан 7 квадрат метр чигерелә. Бу очракта йорт өчен беркемгә дә салым түлисе булмый. Җир салымын исәпләгәндә күп балалы ата-ананың 6 соты җире чигерелә. Бу гаиләдә 12 соты җиргә салым түлисе булмый. 15 соты җирнең өчсенә генә салым исәпләнәчәк. Күп балалы гаиләләр өчен салым чигерүләре автомат рәвештә башкарыла. Льготага ия булу өчен салым хезмәтенә мөрәҗәгать итәргә кирәкми. Татарстан буенча салым хезмәте идарәсенең матбугат хезмәте хәбәр иткәнчә, быел республикада 40 меңнән артык күп балалы кешегә милек салымы льготалы рәвештә исәпләнгән. Күп балалы гаиләләр өчен льгота барлыгы 34 миллион сумны тәшкил итә. 1 январьдан ташламаларга ия булучылар категориясе артачак. Юл йөрү өчен яңа ташламалар барлыкка киләчәк. Алар региональ характерда. Әйтик, Мәскәүдә күп балалы гаиләдә 2 ата-анага да шәһәр транспортының барлык төрләрендә бушлай йөрү хокукы бирелә торган закон проекты кабул ителде. Моннан тыш ул теләсә кайсы пассажир һәм шәһәр яны поездларында 18 яшькә кадәрге күп балалы гаилә балалары бушлай йөри ала дип билгели. Чагыштыру өчен хәзер шәһәр транспортында бушлай йөрү хокукы бер ата-ананың гына бар. Бәлек булмаганнар өчен ташламалар 16 яшькә кадәр генә кагыла. Яшүсмер укуын дәвам иткән чакта алар өчен бушлай йөрү 18 яшькә кадәр озайтыла. Эшмәкәрләр өчен берничә ташлама каралган. Әйтик, 1 январьдан җәмәгать туклану өлкәсендә кече һәм урта бизнес өчен салымнарны киметәчәкләр. Аларны НДС-тан азат итәчәкләр. Шулай ук алар түбән әйтелгән тарифларны куллану мөмкинлеге алачак. 2022 елның 1 январьннан җәмәгать туклануы хезмәтләре күрсәтүче оешмалар һәм шәхси эшмәкәрләр иминiyet кертемнәренең киметелгән тарифларын куллана алачак. Бу ташламаны алу өчен берничә шарт бар. Аерым алганда хезмәткәрләрнең исемлек буенча уртача саны 250, әкрем күләме 2 миллиард сумнан артмаска тиеш. Моннан тыш вычетларны рәсмиләштерү һәм раслау җиңелрәк булачак. Салым хезмәте 1 январьдан эш бирүчеләргә хезмәткәрнең аларга хокукы бар дигән хәбәр җибәрәчәк. Хезмәткәрләргә путевка алу җиңелрәк булачак. 1 январьдан 24 яшькә кадәр студент яки 18 яшькә кадәрге баласына һәм хезмәткәргә бирелгән путевка бәясенә өстәмә физик затлар кеременә салым салынмый. Әгәр 1 ел эчендә хезмәткәргә берничә юллама бирелгән булса, азат итү бар тик беренчесе өчен генә гамәлдә. Чагыштыру өчен быел балалар
балалар юлламасының яшь шеге 16 яшь тәшкил итә. Киләсе елдан ул 18 яшькә кадәр арттырылачак. Спорт белән шөгыльләнүгә киткән чыгымнардан салым акчасында кире кайтарып булачак. Моның өчен 18 яшькә кадәрге балалар һәм үзләре өчен спорт белән шөгыльләнүгә тотылган барлык суммаларны күрсәтергә кирәк. Ләкин лимит бар. Башка категория өчен чыгымнар белән бергә аларның суммасы елына 120 мең сумнан артык булырга тиеш түгел. Мәсәлән, укыту яки дәвалану өчен. Шулай итеп, исәп тотарга мөмкин булган максималь сумма елына 15,6 мең сум тәшкил итәчәк. Фитнес өчен акча алу өчен спорт клубы яки шәхси эшмәкәрнең тиешле исемлеккә кертелүе кирәк. Ул ел саен хөкүмәт тарафыннан раслана. Әгәр анда оешма юк икән, исәп-хисап та алып булмаячак дип хәбәр итә федераль салым хезмәтендә. 2022 елның 1 гыйнварына социаль ярдәм алу процессында үзгәртә торган закон үз көченә керде. Аерым алганда кеше гадәттән тыш хәл режимы кертелгән территориядә яшәсә, вакытыннан алда түләү һәм иминiyet пенсиясын китерү мөмкинлеге барлыкка киләчәк. Шулай ук хакимият ярлылыкны исәпләү өчен яңа алымнар әзерләячәк. 2022 елның 1 гыйнварына хезмәткә яраксызлык кәгазен электрон документ формасында мәҗбүри формалаштыру беркетелә. Мәҗбүри социаль иминiyet кысаларында пособиеләрне турыдан-туры иминиятләүче ФСС билгеләячәк һәм түләячәк. Хезмәт хакы күләме, йөклелек һәм бала табу буенча ялга китү турындагы белешмәләр эш бирүчедән, бала табу факты турында мәгълүмат ЗАГС мәгълүмат системасыннан. Әлеге мәгълүматларга нигезләнеп фонд йөклелек һәм бала табу буенча бала табу белән бәйле рәвештә пособиеләрне билгеләячәк. 1 гыйнвардан хезмәткә сәясәтлекнең электрон кәгазьләренә күчү сәбәпле эш бирүчегә аларны алу өчен нинди дә булса документлар алып килергә туры килмәячәк. Больничный номеры турыдан-туры социаль иминiyet фондына түләү өчен киләчәк. Шулай ук эш бирүчегә җибәреләчәк. Булачак пенсионерлар пенсия хокукларын алдан бәяләү өчен пенсия фонды органнарына мөрәҗәгать итә ала. Бу түләүләрне билгеләү белән тоткарлыклардан котылырга мөмкинлек бирәчәк, дип хәбәр иттеләр Россия пенсия фонды бүлегендә. Алдагы 5 ел дәвамында картлык буенча пенсиягә чыгачак кешеләр алдан эш алып бара ала. Эш башлар өчен пенсионерга аның пенсия хокукларын раслаучы документлар пакетын тапшырырга кирәк. Шуннан соң Россия пенсия фонды белгечләре документларны рәсмиләштерүнең дөрестлеген тикшерәчәк. Аларда булган белешмәләрнең тулылыгын һәм дөрестлеген бәяләячәк. Әгәр кирәкле документлар, мәсәлән, эш, уку, хезмәт хакы турында мәгълүматлар булмаса, пенсия фонды хезмәткәрләре архивларга һәм башка оешмаларга кирәкле мәгълүматларны үзләре соратып ала. Шулай ук шәхси счетта тиешле төгәллекләр кертәчәк. Шуннан соң барлык документларга алдан бәя биреләчәк. Аның нәтиҗәсендә пенсия хокукларының җитүе яки җитәрлек булмавы турында нәтиҗә ясалачак. Әгәр бу процедураны узса, пенсиягә чыккан вакытта гражданинның барлык кирәкле документлар да әзер булачак. Бу пенсия түләү мөрәҗәгать иткәннән соң 10 көн эчендә билгеләргә мөмкинлек бирәчәк. Номер ПН 2022 елның гыйнварыннан балалары булган гражданнарга дәүләт пособиеләре турында федераль законда билгеләнгән социаль ярдәм чараларын гамәлгә ашыру вәкаләтләре Россия Федерациясе пенсия фондына тапшырыла. Аларга йөклелек һәм бала табу буенча бала туганда бер тапкыр бирелә торган пособие, йөклелек чорында йөклелек һәм бала табу буенча отпускта булганда оешмалар ябылса, физик затлар тарафыннан индивидуаль эшкуар буларак эшчәнлек туктатылуга, хосусый практика белән шөгыльләнүче нотариусларның вәкаләтләре, адвокат статусы туктатылуга бәйле рәвештә баланы карау буенча отпусктан азат ителгән затларга айлык пособие, вакытлыча эшкә яраксызлык очрагында һәм ана булуга бәйле рәвештә бала туганда бер тапкыр бирелә торган пособие һәм вакытлыча эшкә сәләтсезлек очрагына мәҗбүри социаль иминиятләштерергә тиешле затларга, шул исәптән көндезге уку формасы буенча укучыларга айлык пособие, чакырылыш буенча хәрби хезмәт үтүче хәрби хезмәткәрнең йөкле хатынына бер тапкыр бирелә торган пособие, чакырылыш буенча хәрби хезмәт узучы хәрби хезмәткәрнең баласына айлык пособие керә. Шулай итеп, 2022 елның гыйнварыннан әлеге түләүләр сорап Россия Федерациясе пенсия фондының территориаль органнарына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Ә хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирда. Здесь мы познаем все более и более. Мы можем увидеть то, что не видели раньше. Делая лабораторные работы, обычно это делают все на листках. Ознакайда үсеш нуктасы декадасы башланды. Телекомпаниябызда әниләр көненә конкурс. Баскетбол белән без күбесенчә дәресләрдә, физкультура дәресләрендә уйныйбыз. Мәктәптә укучы кызлар баскетболда көч сынаша. Реклама тиз узачак. Безнең белән калыгыз. Заманча мәктәп федераль проекты кысаларында шәһәр һәм авыл мәктәпләрендә үсеш ноктасы цифрлы һәм гуманитар профильле мәгариф үзәкләре ачылды. Ознакай районында әлеге проектка 2021 елда 7 мәктәп кертелде. Мәгариф өлкәсендә белем бирүнең сыйфатын күтәрү максаты белән районда үсеш ноктасы декадасы старт алды. Толырак алдагы материалда.
Әлеге чара шәһәрнең 4-нче лицей мәктәбендә башланып китте. Бирегә үсеш ноктасы проектында катнашучы мәктәпләрнең директорлары, район, мәгариф җитәкчелеге, иҗтимагый совет әгъзалары һәм әти-әниләр катнашты. 7 школ города Азнакаево, поселка Актюбинский. Азнакай районында 7 мәктәп үсеш ноктасы милли проект кысаларында федераль бюджеттан финанс ярдәм алды. Бу мәктәпләрдә балаларның белем дәрәҗәсен күтәрү максатыннан проект тормышка ашырылып килә. Һәм без һәр мәктәптә булып, әлеге эш барышы белән танышабыз. Новый опыт. Катнашучылар алдында мәктәп директоры Илмир Шайдуллин чыгыш ясады. Ул проектны тормышка ашыру өчен башкарылган эшләр белән таныштырды. Үсеш ноктасы технологиялары белән иң элек укытучылар танышып өйрәнү узды. Хәзер профильле класслар белән эшлибез, диде җитәкче. Яңа елдан укучылар башка сыйныф укучыларын өйрәтәчәкләр. Алга таба башка мәктәпләргә тәҗрибә күрсәтү планда бар, диде. Охват от 150 до 300 человек. Это учащиеся, которые изучают профильные предметы 2 и более. Балалар төрле юнәлешләрдә заманча технологиялар белән җиһазландырылган кабинетларда бик теләп шөгыльләнәләр. Здесь мы познаем все более и более, мы можем увидеть то, что не видели раньше, делая лабораторные работы, обычно это делают все на листках. Мы можем применять свои знания на практике, и это очень радует. Также мы можем проводить разные исследования и узнавать, как, например, физика может пригодиться нам в жизни. Биредә алган тәэсирләре белән социаль мәсьәләләр буенча район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Дамир Гыйләҗев та уртаклашты. Күңелем белән сөендем, йөрәгем белән сөендем, беләсезме? Балалар бүгенге көндә менә фәнни хезмәт белән шөгыльләнә башладылар. Үзебездә практика үткәреп карадылар. Менә биология, химия направлениесе профильный класс монда. Беләсезме? Менә бүгенге заманча медицинада кулланыла торган кешенең сәламәтлегенә йогынты ясый торган приборлар белән бүгенге көндә безнең балаларыбыз эшлиләр. Бу әлбәттә күңелне сөендерә. Бу безнең киләчәгебез дип әйтеп булмый. Бу бүгенге көнебез безнең. Алга таба шундый ук семинар шәһәрнең 7-нче мәктәбендә булып узды. Анда район башлыгы Марсель Шайдуллин да катнашты. Монда инде менә без бик зур рәхмәтле үзебезнең президентыбызга, Рустам Нургалиевичка, Татнефть җитәкчелегенә, Маганов Наил Фатишка. Аларның да менә программалары бар. Шушы безнең общественный советта да бик күп проектларны бит инде без аларга тәкъдим иттек. Һәм инде алар буенча уже яңа оборудованиелар кайта башлады. Актүбә бистәсендә дә, Азнакайда да, авылларыбызга да. Мондый ачык ишекләр көне алдагы көннәрдә үсеш ноктасы милли проектын тормышка ашыручы башка мәктәпләрдә дә узачак. Бүгенге чарада катнашучылар «Точка роста» үсеш ноктасы проектының тормышка ашырылуын күреп, яңа тәҗрибәләр алып кайтып китәләр. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Сукбай хайваннарны тернәкләндерү үзәге ярдәм сорый 22 ноябрьгә кадәр Әлмәт волонтерлар хәрәкәтен үстерү үзәге штабында тәрбияләнүче 4 аяклылар өчен азык һәм башка кирәкле әйберләр кабул ителә. Этләр һәм мәчеләр өчен азык, шприцлар, чүпрәкләр, чүп капчыклары, перчаткалар һәм хайваннар тормышын саклау өчен кирәкле башка әйберләр алып килә аласыз. Кабул итү пункты Ленин урамы 47-нче йорт адресы буенча дүшәмбедән җомгага кадәр 8-дән 17 сәгатькә кадәр эшли, 12-дән 13 сәгать 15 минутка кадәр тәнәфес. Хайваннар өчен җыелган хәйрия ярдәме Кошкиндом тернәкләндерү үзәгенә җибәреләчәк. Луч телекомпаниясе өлкәннәр көне уңаеннан игълан иткән «Возраст осени прекрасный» көз яше гүзәл бәйгесенә йомгак ясады. Бәйге шартлары буенча 5 октябрьдән 15 яшькәчә балаларга үз Instagram битләренә өлкән туганнарына карата ярату, рәхмәт хисләрен, әби-бабаларыгызга булган хөрмәтне белдереп видео котлау урнаштырырга тиеш иделәр. Аризалар 5 октябрьдән телеканалыбызның Instagram шелтәрендә, рәсми Instagram аккаунтында кабул ителә башлады. Бабушка со мною, бабушка моя, и значит главный в доме я. Бер ай дәвамында телекомпанияның тугры дуслары игълан иткән бәйгенең шартларын үтәп, якыннарына иҗади бүләк әзерләде. Шулай итеп 40лап катнашучы теркәлде. Араларында иң активлар калабызның 7-нче, 3-нче һәм 4-нче номерлы мәктәп укучылары. Алар белән безнең вәкилләребез уку йортында очрашты һәм бәйге иганәчеләренең бүләкләрен тапшырды. Бүләкләр актив укучылар өчен шартлы сюрприз гына. Иң мөһиме өлкән буын якыннарының күңелен күрү һәм әби-бабаларына кайгыртканнары өчен ихлас рәхмәт сүзләрен җиткерү.
Әниләр көне уңайынан Луч Әлмәт телекомпаниясы «Мама рядом, мир полон чудес» дип исемләнгән фотоконкурс илан итә. 13 ноябрьдән 24 ноябрьгә кадәр үзегезнең Instagram аккаунтыгызда әниегез белән фотолар урнаштырыгыз һәм иганәчеләрдән призлар алыгыз. Катнашу шартлары бик гади. Кирәкле пост астындагы йөрәк билгесенә басарга, ягъни мәсәлән, лайк куярга Instagramда безнең һәм иганәчеләр аккаунтларына язылырга, әниегез белән төшкән фотоны Instagramда урнаштырырга кирәк. 25 ноябрьдә 5 җиңүчене билгеләячәкбез. Тулырак безнең Instagram битендә таба аласыз. Әлмәттә кызлар арасында баскетбол буенча мәктәп укучылары спартакиадасының финал уеннары узды. Финалда иң көчле 8 команда катнашты. Командаларның уенын без дә күреп кайттык. Динамиклы һәм кызыклыгы буенча баскетбол футболга көндәш була ала. Баскетбол уйнау өчен озын буй гына түгел, көч һәм җитезлек тә кирәк. Спорт ул шатлык диләр. Дөрестән дә бәхетле мизгелдә кешеләр шатлыктан сикерә бит. Баскетбол буенча финал ярышларына 4нче мәктәпкә җыелган кызлар да күтәренке кәефтә. Спорт бәйрәмендә калабызның 8 мәктәбе кызлары беренчелек өчен көч сынаша. Финалда очрашкан көчле командалар 2нче номерлы лицей, 5нче гимназия, 21нче, 20нче, 17нче, 10нче, 4нче мәктәп һәм Риза Фәхреддин исемендәге 1нче гимназиядән. Алар инде бу спорт төрендә чыныгу алган кызлар. Баскетбол белән без күбесенчә дәресләрдә, физкультура дәресләрендә уйныйбыз. Булай дәрестән тыш эшчәнлектә алып барыла. Баскетбол миңа ошый, чөнки уен бик кызык, бик мавыктыргыч. Баскетбол спорт шөгыле миңа бик ошый, чөнки минем әтием дә бу спорт белән шөгыльләнә һәм мин кызыксындым да уйный башладым. 8 команданың 4се беренче урын өчен көрәшә. Кискен көрәштә 3нче урын өчен 21нче һәм 20нче мәктәп көч сынаша. Беренче урын өчен 4нче һәм 17нче мәктәп уйный. Соңгы мәктәпнең командасы сүзләренчә, дәресләрдән соңлар баскетбол түгәрәгенә йөри. Кызлар волейболны яратуларында яшерми. Баскетбол – энергичная игра, командная игра. Баскетбол – энергияле уен, команда уены. Без хәрәкәт итәбез, команда белән аралашабыз, башка командалар белән танышабыз. Хорошая игра, в принципе, среди школ. Сильная игра. Учитель физкультуры, наш тренер по баскетболу, Лилия. Физкультура укытучысы, баскетбол буенча тренерыбыз Лилия Рафис кызы атна сайын атнага 2 тапкыр күнегүләр үткәрә, шөгыльләнәбез, чиста, матур уйнарга тырышабыз. Стараемся играть чисто, красиво. Каждый год стараемся. В связи с пандемией в том году мы не участвовали. Ел сайын катнашырга тырышабыз. Пандемия сәбәпле узган ел гына катнашмадык. Ә булай ярышларда даими катнашабыз һәм еш кына призлы урыннар яулыйбыз. Кәеф яхшы, берәр урын алырбыз дип уйлыйм. То, что заберем какое-нибудь место. Кызларның үз көчләренә ышануы аклана. 17нче мәктәп командасы 2нче урын иясе була. 3нче урында 20нче мәктәп. Җиңүчеләр Әлләү спорт залларында финал узгангамы 4нче мәктәп кызлары. Ярышларның иң яхшы уенчысы шулай ук 4нче мәктәптән Алина Минхаҗева. Спартакиада идет среди школьников 2021-2022 учебного года. Первый вид спорта у них баскетбол. Без бүген укучылар спартакиадасында баскетбол спортының беренче төре. Спартакиада 2021-2022 уку елы укучылары арасында бара. Аларның беренче спорт төре баскетбол. Моңа кадәр зоналарда уйналды. Барлыгы 19 команда катнашты. Хәзер финал этабы бара. 8 команда финалга узды. Бүген беренче урынны алачак иң көчле команда алдагы этапка узачак. Хәзер бездә муниципаль этапка йомгак бара. Муниципальный этап как раз команды разыгрывают, победители, которые пойдут дальше. Әлмәт районы физик-культура, спорт һәм туризм идарәсе начальнигы урынбасары Рифат Рахимҗанов сүзләренчә, бүген җиңү яулаган команда Көньяк-Көнчыгыш данысында, аннан Казанда финалда шәһәребез данын яклаячак. Әлмәтне чын-чынлап спорт каласы дип атарга була. Шәһәребездә Татнефть компаниясе белән булдырылган спорт оешмаларында исемнәре республика һәм Россия күләмендә билгеле булган спортчыларны үстерәләр. Шуңа күрә аларның җиңүләре турында әледән-әле ишетеп торабыз. 12-13 ноябрьдә Түбән Камада 9-11 яшьлек малайлар арасында ирекле көрәш буенча төбәк ара турнир булып уза. Ярышларда Удмуртия, Чувашия, Ульяновск, Башкортстан, Оренбург һәм Татарстаннан 19 команда составында 140 спортчы катнаша. Әлмәт шәһәрен Олимпия резервы спорт мәктәбенең ирекле көрәш бүлегенең 4 спортчысы тәкъдим итә. Киеренке көрәш нәтиҗәсендә 50 кг авырлык категориясында Герман Ежов, 58 кг авырлык категориясында Кирилл Малышев бронза медальләр яулый. 12-14 ноябрьдә Казанда узган Олимпик Кап Акро спорт акробатикасы буенча турнир тәмамланды. Ярышларда Казан, Мәскәү, Оренбург, Яршалы һәм Әлмәттән 200-дән артык акробат катнашты. Безнең шәһәрне Олимпия резервы спорт мәктәбенең спорт акробатикасы бүлегенең 28 спортчысы тәкъдим итте. Шәхси чыгышта беренче урынны Алена Кузнецова яулады. 3нче урында Виктория Чекова. Беренче урында берәр малайлар һәм кызлар пары, 2 кызлар һәм 1 малайлар төркеме. Икенче урын ияләре 2 кызлар һәм 1 малайлар пары. 3нче урын 2 кызлар төркемендә.
Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншин һәм монтаж операторы Оля Бейрамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-амин булыйк.